Хәлләрегез ничек? Әкият яратучы дусларым. Бүген мин сезгә иң яраткан әкиятымны сөйлим. Татар халык әкияте «Өч кыз» дип атала. Борын заманда булган дигән бер хатын. Аның булган ди 3 кызы. Бу хатын кызларының үсте бөтен, тамаклары тук булсын дип, көне-төне эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсе матур ди. Бер битләре ай, бер битләре кояш. Буйсыннары искиткеч матур ди. 3 кыз бер аты кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел үткән, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән. Шуңа дәшеп әйткән: "Тиен дустым, бар сана. Кызларыма әйтсәнә, хәлемне белергә кирсеннәр әле." Тиен шунда ук чыгып чаккан. Тиен барып, тәрәзә какканда, улы кыз җизләгәннәр чистарта икән. Дип әйткән ди улы кыз. Бик барыр идем дә бит. Аңарчы менә бу ләгәннәрне чистартасы бар иде. Тиен моны бик ачуланган да әйткән: "Алайса син менә шушы ләгәннәреңнән бер кашын да аерылма." Шулай дип әйтүе булган. Улы кыз шунда ук гөберле вакага әверелгән. Тиен уртанчы кызга чапкан. Уртанчы кыз бу хәбәрне ишеткәндә киндер суга икән. Тиенгә әйткән: "Һай" дигән, әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит. Ярминкәгә киндер сугып өлгердәсе бар иде. Тиен бик ачуланган да әйткән: "Алайса, гомер буе киндер сугып кына тор." Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүшкә әверелгән. Кече кызның камыр баскан чагы икән. Ул бер сүз дә әйтмәгән. Камыры кулларында сөртеп тормаган. Чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кеше кызга әйткән: "Әй сөекле бала, ömür буе игелек күр. Кешеләрне бәхетле ит. Аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөярләр. Синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар." Кеше кыз бик рәхәт гомер кичергән. Халык аны бик яраткан икән. Дуслар, сез кайсы кыздан үрнәк алыр идегез?
Min әйтмәсәм дә аңлагансыздыр инде. Әлбәттә кечкенә кыздан. Әни белән әти иң кадерле кешеләрне онытмагыз дуслар. Сау булыгыз.